икрадан татындык, аннары уже шул малек, аннары балык. Бу цехка китте иңезе 50 миллион. Буада узган ел ачылган цех бу. Хәзер 120 мең форель һәм Сөләйман балыгы үрчетәләр. Планнары сату, эшкәртү, бу эшне җәелдерү. Алдык җир промпаркта, анда производство төзибез. Без бит зарабатываем, вкладываем, зарабатываем, вкладываем. Поэтому, если поддержка государства булса, значит, тизрәк кенә ибәрәбез. Эшмәкәр барырга җыенган буа сәнәгать паркы әлегә буш дияргә була. Газы кергән, юллары бар, утлары кергән, 4 резидент бар. Шуларның арасында бетонный завод инде 2 елдан бері эшләп килә. Калган 3 резидентлар, алар тотындылар эшләргә. Кредит алу ягыннан банктан бераз проблемалар килеп чыкты. Оборудованиелар белән проблема килеп чыкты. Республиканың 7 районындагы сәнәгать паркларында нибары берәр резидент, тагын 4 райондалар 30%-ка гына тула. Максат ким дигәндә 70%-ка җиткерү. Районнардагы кече һәм урта бизнес үсеше, алардагы эш урыннары республика рейтингында исәпкә алына торган күрсәткечнең берсе. Кемдер чә, кемдер күтәрелә. Бу естественный процесс. Мен әйтмәс идем, районда хәлләр начар дип. Буа бер елда 13 баскычка аска төшкән, рейтингны 14 пункт буенча санап чыгаралар. Узган ел районда эшсезлек кимегән, салым һәм салым булмаган керемнәр арткан. Тулаем төбәк продукты 18 миллиард сум. Монда да үсеш. Авыл хуҗалыгы күрсәткечләре буенча беренче бишлеккә керәләр. Буа районы бераз төште, 2 позиция белән. Бу инвестициялар белән, ул инвестиция караганда 1,6 миллиард. Эшләгән буенча инвестиция әзрәк түгел, күбрәк. Рейтингта төштек. Башка районнарның за 3 кварталы күбрәк булды, шуңа күрә. Менә торак төзелеше буенча күрсәткеч кимүен таныйлар. Аларны тизергә безнең урын булмады дип әйтсәң дә була инде. Бар бирелгән җирләр. Ул бирелгән җирдә кеше тизергә ашыкмый, условиялар юк. Комплексное развитие сельских территорий дигән программа бар. Шул программага керебез дип ышанып торабыз. Рейтингта буадан да күбрәк актаныш 20 баскычка төшә. Төп сәбәп эшсезләр арткан, халыкның сатып алу мөмкинлеге кимегән. Шул вакытта инвестицияләр һәм җитештерелгән продукцияләр арта. Бәя бирү таблицасында мондый кискен үзгәрешләр берничә. Рейтингта иң нык алга киткән район Кайбыш. Бер елда соңгы 45нче урыннан 30 баскычка күтәрелә алганнар. Тиз йөрүшле трасса килү, аларның күрсәткечләрендә дә тиз чагылыш тапкан. М12 юлын төзи башлагач, эшсезлек 4,5 тапкырга кимегән, уртача хезмәт хакы арткан, инвестицияләр 3 тапкырга күбрәк агыла. Инде күп кенә чараларда, күп кенә ниләрдә сөйлиләр инде, Кайбыш районы ничек үсте икән, ул М12 аркасында. Бер М12 аркасында гына түгел. Әйтергә кирәк, безнең район сүздә юк, авыл хуҗалыгы районы, бездә җир астында ниндидер байлык юк. Акча җәлеп итүе бик зур булды. 3 миллиард пока фаразлана, 3 миллиардтан артык була. Тагын 2 ел эчендә менә бу фирмалар, мега фирмалар төзү белән август тагын 5 миллиард инвестиция кертергә тиеш булачак. Терлек санында, элеккеге баш санына кайтару юнәлешендә эшлибез. М12 трассасында 3 зур подрядчигы эшли. Һәрбер налогны безнең районыбызга түлиләр. Ул күрсәткечтә безнең 2 тапкыр артты. Зур юл буйлап кунакханә, кафе, ягулык станцияләре төзеләчәк. Шулай да М12 тәмамлангач, күрсәткечләр кабат төшмәсме? Шик бар. Чөнки любой эштә дә шулай бит. Курыкмасаң, ниндидер нәтиҗәләргә җитеп булмый. Кайбыш тирлек санын арттыру турында хыяллана гына, Балтачта 60 мең мөгезле тирлек исәпләнә. Бу иң зур күрсәткечләрнең берсе. Игенчелек буенча Балтач беренче эшлектә, сөт буенча икенче урында. Әмма социаль-икътисади рейтингны алар йомгаклый. Алар белән янәшәдә авыл хуҗалыгы районнары Теләче, Арча, Чүпрәле дә тора. Шуңа күрә үзләренең дә, хәтта рейтинг башындагы башка район җитәкчеләренең дә критерийларга соравы бар. Уровень безработицы, эшсезлек дигән әйбер бар битендә, күрсәткеч бар. Шушы күрсәткеч турыдан туры тартып чыга торган. Халыкның тормыш көнкүреше ул саннарда гына күренә, аны өчен килеп райондагы тормышны, халәтне карап бәя бирүдән сорап бар. Нәтиҗә ясаган вакытта алынган саннар, алынган төрле күрсәткечләрнең аның ул актуальмы, дөрес микән дигән фикерем бар. Чөнки тырыш халык яшәмәсә, biz avul хуҗалыгында аның кадәр уңышка ирешә алмасыйк. Азандаш күршеләребез дә артта бит. Нинди тырыш халык күләмле машина төзелеше, нефть тармагында булган районнар белән нәтиҗә ясаганда бизмәнне тигез салып карарга кирәкдер дип уйлыйм. Авыл районнарында мондай
көчле экономика юк. Күбесе бит инде авыл шаһар районнары. Бу яктан караганда, менә чагыштырганда, инде мен уйлыйм инде алар рәкенә кырыдара калалар. Мен әйтмәс идем, безнең Балтач районнары менә арттарак күренеп тора бит. Ул инде иң ахырда, ул инде уйлаганда республиканың иң көчле, иң матур районнарының берсе. Район башлыклары бу рейтинг турында артык сөйләргә теләми. Исемлек ахырына төшүчеләр генә түгел, алда баручыларда. Рейтинг күрсәткәнчә Нефтле, Әлмәт, Башкала, Казан, аның янәшәсендәге Лаеш, Ярчаллы күршесе Тукай һәм Химия башкаласы Түбән Кама белән тиңләшү мөмкин түгел. Ә башкаларны да алар белән бер таләпләр буенча бәяләү объектив мәгълүмат бирәме? Тукай район икътисады бит барыбер ире промышленность предприятиеләр белән дә бәйле, ул хуҗалыгы тармагындагы. Шуңа күрә аларга рәхмәт әйтәсем килә. Аларның күрсәткечләре һәм шул вакытта кеше урта эшмәкәрлекнең дә эш нәтиҗәсе бик матур. Безнең бер яктан аның өстенлекле ягы булса, икенче яктан аның тагын тармаклар ягыннан, эшчәнлек ягыннан катлаулы яклары үзенең бар. Шуңа күрә инде теге берсен алып берсен куясым килми. Рейтинг ул кирәк нәрсә дип беләбез, чөнки ул инде менә хәзер безнең температураны градусны күрсәтә. Менә кайсы районда нинди үзгәрешләр. Без инде менә эшмәкәрләр белән эшләгәч, менә күрә без инде кайсы районда инвестициялар ничек килә. Халыкның сатып алу мөмкинлеге, эшсезлек дәрәҗәсе, салым һәм салым булмаган керемнәр, бер кешегә туры килгән продукция 14 позиция карала. Икътисад министрлыгында объектив мәгълүмат алу өчен бәяләү күрсәткечләре яңартылган булуын әйтәләр. Методика бит инде ул теге мәңгелек түгел. Без аны, конечно, караштыргалыйбыз. Менә теге елны безнең инде узган елда методикта әзрәк үзгәрешләр керттек. Без анда менә шул районнарның тәкъдимнәре буенча инде. Без бит инде беләбез. Казан белән теге кайбышны чагыштырып булмый, а бар относительный показательләр инде. Менә инвестиция кеше башына инде менә анда теге валовый сельхозпродукция инде 1 гектар җиргә менә шулай итеп санап, менә шулай итеп без аны инде теге бөтен районнарны бер общий знаменатель кертергә уйладык. Ул инде безгә методика теге оценка гына түгел, ул бит инде менә районнарга ярдәм булырга тиеш. Ярдәм менә күрсәтә инде кайсы якта тагын нинди безнең анда теге бар эшләп бетермәгән эшләр. Ел саен бу зур мәгълүмат республика җитәкчелеге өстәленә ята. Аннан төбәкләрнең өстенлекле үсеш нокталары, эшләп бетермәгән яклары күренә. Сессияләрдә аларга басым ясала. Шул вакытта рейтинг район хакимиятләренә соннарны чагыштырып, анализлап, елга максатлар билгеләргә мөмкинлек бирә. Гөлназ Сайфетдинова, Ләйсән Сәитова, Рәмзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Адымнар.